Кайнар матур ялкынлы сәламнәремне юллыйм мин Туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Сезгә минем яраткан тамашачыларым. Бик кайнар ялкынлы шәп репортажымны эшләргә керештем. Бик бүген кайнар булачак, ялкынлы булачак, шәп булачак дусларым. Драйв, энергетика, адреналин барсы да сезгә вәгъдә ителә. Минем сүзләрен аңлагансыздыр, кемдә без бүген эшлибез? Әйе, Татарстан Республикасының атказанган артисты Фирдус Тямаев тәшрибез дусларым. Ох, әйдәгез. Бик нык кызу булачак. Хөрмәтле дуслар, мин сезне барыгызны да Фирдус Тямаевның гримеркасына чакырам. Әйдәгез әле күрик әле, белик әле, кәефләрен сорыйк әле. Алла, астагфирулла. Менә шулай инде дуслар, үзегез беләсез бит инде, үзегез аңлап торасыз күпләрегез. Менә шундый кеше бит инде ул. Рәхмәт. Яхшы барсы да. Фирдус Фәрит улы, мин сезне күргән шундый шатмын. Адреналин энергетикасы шушыннан да инде хәзер менә кайный башлады дуслар. Не буря. Яллам. Әйе, чынлап та дусларым, исегезгә төшерәм. Фирдус Тямаев бүген Запись әйткәнең бармы? Сингл килгәндә мин сеш торыйм. Бизәне бирисең. Юк, рәхмәт. Рәхмәт, Фирдус. Мин беләм, синең бик шифалы. Һәм минем помадам калай стакан. Давай, баштан эш аннары сешәбез. Аха, изге сәгатьтә дусларым. Алла, менә шулай һәр вакыттагыча. Тямаев мине үзенчә ишерә, үзенчә әзерли ишерә. Дөрес аңлагыз дусларым, бу менә җимешләр салган бик тәмле су. Менә минем тишек носкидан башлыйсы килә сүзне. Бу сорауга бәлки син концерт барышында җавап бирәсең. Ни өчен программаның исеме бу тишек носки? Тишек носкида анда безнең шундый мәгънә ята. Баштан, короче, быел соңгы 2 ел программаны нык үзгәрттем. Менә ничек син кирдең, дип сорай башлый. Синдә ул минем күзәтүем буенча ул бар интеллектә. Юк, менә 3нче ел куйганда мин классик куйган идем шундый. Авыр бит дип. Экран җырлар белән тяга юк. Анда ни, ингел менә нәрсәдер эзлидем, яңалык эзлидем, яңалык кирәк миңа, кайдыр инде шоу кирәк миңа. Бөтен шоуларны алып барып просто есть Тямай. Тямайның йөрәге, Тямайның җыры, Тямайның энергетикасы бешеный. Менә шул, всё, монда артта берни шул юк. Тек күтәрелә торганда юк, самолет та юк, вертолет та юк, корабль да юк. Кинолар да юк. Кино юк, андыйлар бар, вакытка әзрәк мине бүлдерергә, киенгәндән әйткәндә, чөнки минем бит артистларым юк. Мин бит артистлар шурап бирмим, вакыт уздырырга. Үзең алып барасың, үзең һәрдаим чыгышасың. Мин акча түләп килгән, Фирдусның карасын 4 сәгать концерт бара, 4 сәгатьтә 20 минут. Шакылдагы. Кәметргә дигән сорауны үзең социаль челтәрләрдә биргәнең. Миңа калса, сиңа 97% тамашачы кәметмә, кыскартма диде концертның шулай бит. Кичә Умпуда булдык. 4 сәгать барды концерт, һәм кайтыгыз, юк тамашачы кайтмый. Димәк, тамашачы кайтмагач, димәк, тамашачыга ашагач, мин ничек әйтим, ничек ташап киттем мин тамашачыга, шуңа күрә до потери пульса торабыз. Фирдус, тишек носки бу темага бераз җыр иҗат ителгәнме, шигырь сөйләнеләме, ул носки күрсәтеләме ул? Баштан башлыйм шулай, энергична башлыйм да, тамашачыны дәртләндерәм дә, аннары тишек носкига киештебез. Бу тишек носки дигән сүз. Элек без тишек носкилар кия идек, ямаулы носки кия идек. Хәзер безнең носки тишек түгел, күңелләр тишек. Тишек носки урынына безнең хәзер күңел тишелде. Бу тишек күңел тишелгәч, бу тишек күңелдән кирәкле нәрсә бөтен әйбер чыгып бетте. Бердәмлек тә юк, мәхәббәт тә юк, кадер дә юк, бәрәкәт тә юк, иман да юк монда бу тишек күңелдә. Монда әти-әнигә карата хөрмәт тә юк, гаиләгә карата да хөрмәт юк, туганлык та юк, дуслык та юк. Бу тишек күңелне теге басып алды. Теге показуха, мода, телефоннар, бер туктаусыз андагы рилслар. Кирәклегенә выгодны гына туганнар, теге акча каплап алды. Узышабыз бер-беребездән, кем нинди машина алган, шул крутой, шул белән надо аралашырга. Менә шул. Менә мәгънәсе шунда. Әби, дуслар, бәлки күпләрегез уйлыйдыр, тишек носки дигәч берәр такмак формасында Фирдусның үзе иҗат иткән җыры булыр дип әймен программада. Юк, монда бик тирән эчтәлек мәгънә ята икән бу тишек носки. Безнең программаның исеме була Жүләр бүре. Менә бу сиңа туры килә. Менә миңа туры килә микән? Анда бик көчле мәгънә ята.
Анда шалар. Демәк, син әлеге программаңны бу елгыны шундый драйв булачак, энергетика булачак, Фирдус үзе булачак дип сөйлисең әйме? Икенче елга да шул. Ада кишле темалар кузгала инде. Һәр елны минем темалар кузгала. Әти, әни, туганнар, туган ил, Ялгыз хатыннар. ялгызлык, бөтен тема кузгала. Шуңа күрә һәрбер сүздә мәгънә ята. Başlayımız mı? İşitmeyim. Kendini yaratıp gilden kullarını güderip konuşamamız. Salga Camay kelib chiqdi. Shundoq bilan ortiq tomoshachi turib bosdi deyi boshladi. Sanduq aşka biyinni mümkün bulamını dostlar. Ey, sizin de keyifleriniz naq shunday dertli bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Jamayni qilib ham ol naq shu energetik to'plagiga kelib bir ufaga. Можно еще сильнее? Раз, два, три! Hürmetli tomoshachilar, biz әле Яшьләр сарайының фойесында Монда шулай алма төшәр урында юк. Кемнәрдер монда Фирдус Ямаевның плакат һәм дискларын алу эше белән мәшгуль һәм инде сатучы иң безнең мөһим, иң баш сатучы монда үзегез күреп китәсез ул инде Раян Тимаев. Безнең яшь бизнесменыбыз. Аны шулай дип үзе игълан итте бүген Фирдус. Карагыз, монда чынлап та шын бәйрәм мөхите тантана итә безнең Яшьләр сарайының фойесында, чөнки менә матур шарлар. Birinci banner, ихтибар итегез, birinci banner. Yaratılgan kişi генә бәхетле. İkinci banner минем гипнозга кушылыгыз. Әйе, бүген нәкъ Темайның гипнозы астында Уфа тамашачысы рәхәтләнеп ял итә. Һәм инде тагы да янәдән бер баннер. Минем кебек җүләр булыгыз. Алай яшәү җиңелрәк. Мин бу сүзләр белән бик килешәм, дуслар. Фирдус, менә синең концертыңда хәзер теге эмоциональный качели рус телендә, татар теленә тәрҗемә итәргә тырышсак, ул бит инде хисләр атыңгышы дип әйтсәк, ялгыш булмастыр. Тамашачыларга гафу итер, әгәр дә бик дөрес тәрҗемә булмаса. Әмма дә син аңладың нәрсә турында сүз барганны, тамашачылар шулай гайме җылыйбыз, биебез, сикрәбез, кырыйбызда утырган хәләл җефетләребез ныграк ярата башлыйбыз. Фирдус дәсәдер шунда әйтеп куячу, җырында өстәп шәпи үзенең иҗат иткән сүгәдә әти-әниләргә дә хөрмәт артып китә, кайтып шалтыратып хәлләрен беләсе килә. Менә шушындый сүзләрең белән дә, үзең иҗат иткән җырлар белән дә үреп алып барасың шушы менә теге концертыңны. Ә менә син үзең шушы концертны карарга барыр идеңме? Син тамашачы буларак шушының барсында үзең хисләнеп кичереп, Фирдус кычкырганда кулны күтәреп, утырыгыз дигәндә утырып, бии дигәндә биеп, үбешегез дигәндә үбешеп карарга риза булыр идеңме тамашачы буларак? Мин шуңа күрә ничек дип дөрес әйтим икән. Мин шуңа күрә концертларга җөргәнем юк. Син түземлегең юк. Әгәр дә драйв буенча минекеннән дә концерт ставы икән бармыйм. Ну, синекеннән дә драйв күбрәк бүләк иткән концерт бөтенләй юк әле миңа калса башкорт татар эстрадасында. Димәк, мин йөрмим концертка. Күз алдыңа китерсәң, үзеңнең концертыңа тамашачы булып барыр идең. Бардым быел Волнага. Безнең Казанда яңа дулкын үтте бит инде безнең Россия артистлары белән. Анда матур булды. Профессиональлыктан бик нык әзерләнгәннәр. Декоративлар, теге һәрбер артистның чыгышы. Вот, шуңа күрә анда драйв, конечно, булмады, но булды анда другая энергетика, новачек классында. Матурлык күрдем. Матурлык күрдем. Шуңа күрә Югары оештыру дәрәҗәседер әйбет. Кишле молодцы. Шул. Мин үземне карарга барырым. Менә минем 200 дән артык язган җыр. Аны бит инде бөтенесе теге шардебырды теге бейтергән әттәгемез кижерләр түгел. Анда булса бер 30 җырым бардыр инде. Сан ваш, тапмаклар, аллар күрдем, алмадым.
Анда Аккарап, менә шулар санасаң, бер 30-лаптыр инде. 30-сында мен аңмада җырламыйм, мәсәлән. Калган җырлары димәк индисең. Иштәлекле һәм мәгънәле, көчлеләр. Һәм әкрен. Салмак кына. Вот Жалгыз зәктерез михас чыгам да монда әти турында җырлыйм, әни турында җырлыйм. Аннары китмә, аш күзеңне китмә калдырып, әти җаным бәгърем, тар түгелме каберең. Ну, күз алдыгызга китерегез менә ташлама, ташлап китмә, ятим итмә, ятим мин бәхетсез. Мондай җырларны җырласам инде җитсә, белмим инде, мин киресенчә менә шул темаларга бүген кем үзен бәхетсез дип саный, бүген кайсысының канатлары кайрылган, кайсының күңелләре китек, кайсының йөрәкләре яралы. Кем баласын күмгән, кем туганын күмгән, кем аерылган, кем ятим үскән, кем нинди бүген кайгы күргән, нинди хәсрәт белән яши, кем ширли, әйме. Миңа бик күп, мин шуңа үземә шундый таләп куйдым менә. Минем концертка килгәч, минем аларны елатасы килми. Минем тамашачыны елатасы килми. Бигрәк тә соңгы вакытта СВО бит инде менә барабыз егетләр әйме. Бик күп әниләр килә, күбесенең балалары юк, балаларын күмеп киләләр. Күбесенең ирләре юк, күбесенең югалган балалары әйме. Менә күз алдыгызга китерегез. Мин әле тагында килеп тагын монда шундай җырлар җырласам. Димәк, нишләргә кирәк? Тормыш дәвам итә. Димәк, безгә тагында көчле булырга кирәк. Димәк, безгә бергә булырга кирәк, бердәм булырга кирәк. Шушы җырлар белән минем йөрәкләренә сүнеп бара торган шәмне яндырасы килә. Менә шушы тормыш дәртен истисе килә. Минем менә бөтен цел шу. Кызлар, тема гипнозы ничек сезгә тәэсир итә бу? Шәп. Супер. Күп положительные эмоциялар. Вот действуй. Давай, секенәсе киләме, бийсе килә. Симоны юасыңмы? Менә күрдеңме? Кайдайка суда. Менә жудыганда, юганда нашар энергетика булган ана күз алдында. Юганда тотты да эзелде. Торалда бит. Бу сезелмәде. Торалда все. Шуңа күрә нашар энергетика бар инде ул. Барлыкка бар. Әмма дә ләкин шуннан саклар өчен Аллаһ Тәгаләгә генә ялынып сорарга кирәк. И бер вакытны берсе бүләк итте миңа браслет. Прямо концертта җырлаганда кигезде кулыма. Бер-ике куплеттан итәлмәдем бит. Менә шулай җырлыйм, и шартадым шулай. Шартлы фун торалды. Минем күзләр шокка тип беттешмәтен бу. Берсе сихер бирдеме соң? Бик сагындым, килде, кайтасың. Рәхәт булып китте малайкаем. Бүтін энергиясы онарда. Отлично. Тимай, мы тебя любим и все. Фирдус Темаев тормышта нинди кешеләрнең сыйфатларын, я булмаса нинди хәлләрне кичерә алмый икән? Еллар узган сайын акыл керә, башкача уйлый башлыйсың, кичәргә кирәк. Кичәргә кирәк бу дөньяда. Эшкенек дөнья туганнарым, минем әгәр берсен рәнҗеткән булсам, үпкәләткән булсам, менә күзегезгә телевидениегә карап инде, менә камерага карап гафу итегез. Бәлкем минем дә мәгънәс вакытларым бардыр инде. Кичәргез мине. Мин мине берсе үпкәләткән булса, мин дә гафу итәм. Эшкенек дөнья. Шушы кешене бит беләсең нәрсә ширләтә бу дөнья. Әгәр дә көнләшеп яшәсәң, шул көнчеләргә сыйш алмыйча яшәсәң, һәм дә әгәр дә син менә шу үпкәне кичерә алмасаң, шу үпкә белән яшәсәң, шуның аркасында гына кеше бәхетсез.
А теперь руки за мной повторяй. Адреналин. Концерт очень нравится. Не могу сказать на татарском, но очень. Песни понимаю, слушаю, вообще прямо огонь. Концерт, как всегда, энергичный просто. Күлдірді де, елатты да. Бик көңілі болды. Уши концерт. Очень нравится, все классно, как обычно, огонь. Güzel güzellikler bana min bugün тоже, ну, yaşım batırtı onkoloji bile şerlimetinde mene iki yaktada benim mesela bugün kende kistal taptılar, deriz dabra kastımlı buldu indi hazır mene tahan tekşirge barabız yartı yıl sayın tekşirge kuşlar bitinde. Elbette min tege manda kistalogi algaç bitinde. Uyga battım, işkinden soň analiz kile dediler indi. Uyga battım, kişkene kızımla kışakladım da metem kızım göresi kile biteli seni üskeningni dibinde. Çünkü şunda öyle bitiram. Etem mene Allah Teala sınav birde. Bire sınavın. Nişlerge kiretmekken bu vakitte. Аңа якын аярга Аллаһ Тәгалә сынауны бирәмиз. Миңа якын айсын өчен дип әйтә бит. Elbette. Mene min oyluyum nişlerge mine çınkilikke biregeme. Mene nişlerge. Demek min uyladım da yok neten Firdevs birişmisin. Allah Teala nasip etken bulsa elimiz yaşayıbız Allah tilese. İşkinden sen kilde indi analizler. Ne davra kastını deyibinde. Min yüzüme şunday inçikti betiminde. Цел aldım mene. Tege esfolarga da barabız bitinde. Yigitlerin hallerini bilebіз. Garmon oynap keyiflerini küter bileyim. Elmini sen. Şuna göre konsertte da şu pozitifni berem. Birişmegiz. Biz birişirge tiyiş tügül. Biz birge bolganda mene anda şu haber kilgeç bitinde anda bütün dünyaga taraldı. Mine kimlergene yazmadı. Kaçanlar bir hatının balasına buluşkan bolgandı. Mene isminde de yok. Tege reklamalar berip tebinde bir kişiyle sponsorda toğup bergenim. Ol bala оказывается ayakka baskan. Şuşa hatan yazdı. Firdevs, sen benim balamla ayakka bastırdın. Min kvartirimde da satam senin için dedi. Şuşa sözüne aytüge mene irad jalami deydiler bit. Jaladım mala. Mene bu bit galamet kel bu. Senin için değil, men de balamla diye ayakka bastırgan için değil. Senin için men de sen mene kvartirimi satam diye sen gene buldu. Anda bir köp mene yerden sözler keldi. Bir köp поддержка sözler keldi. Demek Ничек мен мында қазір концертке шығып, мында сәлперейіп, мында жылап отырға тиіш. Yok, biz yaşayız, yaşау devam ете. Allah Teala sınavını her birimizге de bire, тек biz sınırga tiyіш түгел. Міне менің bütün talep şuşu, bütün mіне цель şuşu менің. Башкортостанны мен адым. Кызлар, исәнмесез? Самысыз? Ну, ничек сезгә бүген Тямайның гипнозы? О, дөбірдәтә. Шәп. Мощно прям. Шокка қатырды. Enver, Koray, bir şeşek birine. Firdevs Temaev'nin Naski'ye yuvarlan degеш, Naski alıp kildim. Eylenin oturup Naski kiydirteyim ayağıma. Bulayım bitirebiliyi. Saniye Power'a mikrofonum hazır. Oo. Абай, сен аяны. Сіз қатыныңыз бұл ма? Апаны біргіне үбер, пожалуйста. Покажи, что такое любовь.
Фирдус Симаевның гримеркасында бүген инде аңлап киткәнегезчә ул 2 улын да алып килгән Уфага Раян белән безнең Кәримне. Кәрим, син монда әтиеңнең yüzüкләре, браслетлары янәшәсендә нишләп басып торасың? Әле берсен үзең киеп карыйсың килдеме? Ну, да. Сиңа шулай ук ошо yüzüкләр балдаклар кию, әйе? Ле. Ох, син, кайсын син хәзер безгә киеп күрсәтерең? Не знаю даже. Кайсыныграк ошый сиңа? Ну, вот это. Биде киеп кара әле. Сиңа бәлки шак кына зуррактыр инде ул. Мне вообще большой. Син гомумән шундай әйберләргә ышанасыңмы, Фирдус менә? Нәрсәдер яклый, саклый, күстимәс өчен шуны эшләргә кирәк моны. Дөресен әйтимме? Дөресен әйт әле. Ышанмыйм. Мен бары тик только Аллах Тәгаләгә ышанам. Ышанмыйм. Менә мәсәлән, менә матурлык өчен тагырга, матурлык өчен генә. Тик монарга табынырга ярамый. Кабаттан шуңа карап, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү өчен бит инде ул. Юк, Шуның юк, бу матурлык өчен генә. Бары тик только матурлык өчен генә. Табынырга ярамый. Менә кайберләре Аллаһ Тәгаләм дип менә шулай торып ярамый. Ул нигә керә? ширкка Ширккә керә, шуңа күрә бер үк ярамый. Бу бәлкем инде теге әлбәттә теге без җирдә яшәгәч ниндидер бер энергетикалар нәрсәләрдер бардыр. Теге мин белмим, но тик мин кимешне менә начар энергетиканы җыя диләр. Менә мин кимештә күргәнем бар, менә күрәсез, менә бу ягы аппак. Бу ягы кара. Менә минем кимешне киям икән, һәр көнне сис тарта, менә каралып чыгабыз. Менә ансына ышанам. Теге, ну энергетика дигән әйбер бар. Тик нәрсә дисәгез дә мин бары тик менә концертка чыкканда гел Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтеп, бисмиллаларымны укып чыгам. Гел бисмилла белән, гел Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә бөтен эшемне тапшырам бары тик Аллаһ Тәгаләгә. Әллә нинди 100 миллионлык иномаркада йөрсәң дә, Базлаукта 180 белән барасың икән, 200 миллионлык машинада китереп калам. Шулык тәгәрмәш, шулык тормозы, шулык шуа, шулык весы, шулык тизлек. Монда приборда китерә алмый. Әлбәттә, теге җиргәндә шуңа күрә нинди генә машинага керсен дә ашыгып йөрергә кирәк түгел. Нам очень нравится, ну реально вот не на всех идешь с такой вот, ну прям за таким позитивом. Обычно там кого-то романтичные, такой вот лиричные концерты, а к нему идешь прям зарядиться для настроения осеннего, просто супер. Я рада. Спасибо вам. Хөрмәтле дуслар, сезнең кашыгызда кечкенә Тямаевлар Раян һәм Кәрим. Яңадан сезгә сәламнар юлым егетләр. Ничек хәлләр? Әйбәт? Синеке Кәрим ничек? Әйбәт. Әйбәт. Раян, менә әтиеңнең репертуарын, гомумән җырларын син тыңларга яратасыңмы? Яратам. Кайсы җырларны син менә аеруча яратасың бүгенге көндә? Аллар күрдем. Бүләкләр ешап кайтамы сезгә? Әйе. Зур рәхмәт сезгә, чын күңелдән рәхмәт сезгә. Монда минем как будто бүген юбилей. Рәхмәт сезгә. Чын күңелдән рәхмәт.
Раян, әйт әле безгә. Менә син әтиеңә карап, нинди аның матур сыйфатларына өйрәнәсең килә? Бәхетле, яхшыга, ярдәмче, гадел, также известным, и все. Ул яхшы әти. Фирдус Тимаев яхшы әтиме? Яхшы, бик яхшы. Ә сез менә укудан тыш, Раян, нәрсә белән тагын шөгыльләнәсең син? Нинди түгәрәкләргә йөрисең? Мин каратега, английский һәм актерское мастерство. Ничәнче сыйныфта укыйсың? 5-нче. Гомумән син үзең тормышта адреналинны каян аласың? Менә спорт төрләре бар бит инде, төрле теге кисәт кенә сикерә торган каяндыр таулардан. Син шундыйларны яратасың гомумән? Тикшеренгәч, минем бит инде әйттеләр врачлар, күп йөрде иделәр. Гел утырып йөргәч, теге йөрәктән кылтыр-пылтыр килә, шуңа күрә Сыңгарада күп йөри башладым. Гел урманнарга йөрим, җәйгә йөри башладым. Питание белән заниматься башладым, потому что Казанга авыр. 78-не тотам, 81. 78 яр мәшәкать тотам, 81. Тагын бер Раббим бер Аллам 75-ләргә төшеп булса ибет. Шуңа күрә үләктән аннары төнне күбрәк җырлый башладым. Чөнки менә шул бу нәрсәләр йокы туймау, нервы и нервничать башлады. Булар барса да гормоннар, дөрес йокламау, нервничать ул гормоннар, а гормоннар ул безнең шушы русча әйткәндә щитовидка һәм башкалар. Мин синең өчен шат. 40-тан соң булса да үзеңне игътибарга алып, үзеңә күбрәк игътибар бирә башлап, сәламәтлегеңне һәм күңел халәтеңне кайгырта башлагач, бу бик яхшы адымнар инде, Фирдус. Кайгыртырга инде. Менә дөресен әйткәндә, мин бик эмоциональ кеше. Менә бөтен өчен йөрәгем әрәми. Менә бер хәйрия концерты ясыйм икән әйме. Кайткач инде менә ул балалар йортынамы, картлар йортынамы барамысың инде. СВОга барып кайтаммы, әле менә госпитальгә кирип, Казанда инде военный госпитальгә кирип концерт куйырга дип сөйләштек. Аннары тагын бер төрмәгә барып кайттык бит инде, тагын 4 төрмәгә барасы бар. Барып барган сайын бере инде ул күңелгә, ничек бермәсә инде, ул бит инде теге анардан тыш бит әле командада 25 кеше безнең яңалыклар былтыр 10 кеше чыгып китте, 11 кеше килеп керде. Стәлде, яшьләр күп. Яшь энергия, шуңа күрә Аллага шөкер, быел әзрәк бу нәрсәләрдән соң башкача карый башладым. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Әйбәт. Темай бүген ничек сезгә? Нык әйбәт, вообще шай. Классный артист, прям. Татарча да, русча да сөйләшәм инде. Кеше дә нык әйбәт, җырчы да, артист да вообще нык күңеле уже икенче тапкыр килә. Очень хорошо. Гипнотизирует. Дай бог ему здоровья. Всегда пускай почаще приезжает. Bu alkışlar bizning ilni yoqlagan yigitlar uchun. Bu alkışlar şu yigitlarning atiyanilarına. Bu alkışlar şu yigitlarning gailesine. Темайның концертындагы һәрбер номер, һәрбер аралашу, һәрбер башкарылыш, һәрбер җыр, һәрбер бию шундый тире жанлы энергетика белән бара, дуслар. Монда бийләр, монда аралашулар, елыйлар, көләләр, уйланалар. Һәм инде әлбәттә Темайның үзенә генә хас булган шундый көч кешегә тәэсир итә торган. Бүген һәрбер тамашачыга миңа калса искиткеч матур уйлар һәм яшәргә дәрт өсти. Искиткеч, мин электән дә Фирдус Тямаевның иҗатын хөрмәт итә идем. Шуңа күрә яратып ничәнче ел киләм хәзер. Рәхмәт зур итеп. Эмоции,
зашкаливают. Просто супер, супер. Мин беренче тапкыр концертында бик окшаны харизма, энергия залды зажигает кына. Зур рәхмәт. Любим. Әтим, мин сиңа теләм бәхетле, күңелле, сәламәтлек мин теләм сиңа. Һәм мәхәббәт. Мин яратам сиңа, әти. Хати, я тебе желаю счастья, чтобы тебя весь Татарстан знал, весь мир знал. И чтобы ты стал популярным, и чтобы ты всем помогал. И чтобы ты был счастливым навсегда и никогда не болел. Эти мин сине яратам. Резидан тыңлайсың. Ну, әлбәттә, кисәтү ясы, мин резидам тыңламасам ничек буласың? Мин нинди генә усал, нинди генә лидер егет булсам да, мин резидамның иң беренче, резидам сүзен таным, конечно, ничек. Син аны бик сирәк кенә куясың социаль челтәрләргә, шунда да кабат-кабат күреп, аны күңел шатлана һәм һәрвакыт соклану хисләре арта. Резиданның шундый сабыр, акыллы, бигрәк тә тыйнак булганына Фирдус. Резида минем элита. Ул элита. Мин шуңа күрә бүген менә күкрәк кире утырам. Ират бит ул ике тәрбия ала, берсе әни тәрбиясе, берсе хатын тәрбиясе. Шуңа күрә бөтен безнең язмыш только хатын-кыздан тора. Мин Резидамны, шу хатын Резидам күршендә яратам, баш ием, рәхмәт әйтәм, рәхмәт әби бабайга, шундый матур кыз үстергәннәр өчен дөрес тәрбияләнгән. Бер кашанда ул гайбәт сөйләм. Бер кашанда гайбәт сөйләм. Минем ике улыма да минем Резидам кебек хатыннар эләксен иде. Әмин, әмин. Раббым баралам, әмин. Ә кызыма минем кебек тормыш итә торган тепле, усал, шаян, шундый патриот, милләтпәрвәр ир эләксен. Кәрим, син әтиеңнең нинди җырын яратасың нык итеп? Гомерте. Әйдә җырап күрсәтә безгә. Гомерте. Неге үтә? Ялларда ялынгагын сүтә. Кадерле тамашачым, Алланың рәхмәте булсын. Тема инде елда бар, теге кортая акыл керә. Яңа җырлар язабыз, дәртле җырлар, моңсу җырлар язабыз. Рәхмәт сезгә килгәнегезгә. Бәхетле яшәгез, матур яшәгез. Нәрсә соң ул бәхет дигән җырны телефоныгыздан аермагыз. Килтеңез шу җырны. Ялгыз тырнага елагыз, бәхеткә елмайыгыз, сандугашка биегез, көмер үтә дип рәхәтләнеп дәртләнегез. Темаевны онытмагыз. Концертларга килегез. Илләрбез Раббым баралам. Тыныч булсын. Бай яшибез, рәхәт яшибез, ризыклы булыгыз. Ризык истәлегездән бетмәсен. Кайгы килмәсен. Безнең яшьләр исән-сау яшәсеннәр, парлы яшәсеннәр, балалар ятим үсмәсеннәр. Иң мөһиме шул. Рәхмәт сезгә мине зурлаганыгыз.
Бүгін шундай мощный, энергичный концерт. Рахмет, мин қонақта Сургуттан қайттым. Yılatıla beyittiler. Bik Bir-birine yardım etir. Halek bilip dursa. Минем күңелемдә кайбер синең җавапларың бераз гына икеләнү, бераз гына уйлану тудырткан. Мәсәлән, син әйткәнең, минем күңелем ялгыз дип. Аның күпмедер өлеше ялгыз дип. Бүгенгесе көндә Фирдүснең күңеле тулыландымы, әллә һаман да шулай яртысы ялгыз яшиме? Ул сүз беләсеңнәр аңлата. Аңлата идем. Быел аңлат, ничек аңлатасың килә? Менә Мика ялгыз. Концерт бетте. Эмоциялар бетте. Менә шушы шәшетләргә карап, кирсең генә. Менә шушы шәшетләргә карап, бүләкләргә карап, минем күңел тула. Чөнки бүгенгә булган эмоция иртәгә булмаячак. Бүгенгә булган очрашу иртәгә булмаячак. Иртәгә булачак, ул башкача булачак бит, Фирдүс. Яңгырда 10 көн буе яуса, кайсыдыр көнне җиле исә, кайсыдыр көнне кояш чыга. Шул яңгыр ява. Кайсыдыр яңгырга кар кушыла. Менә шуңа күрә бүген менә концерт шулай үтте менә. Бүгенге очрашу, эмоция, менә һәрбер эмоция, аңладыгызмы ха? Менә шу эмоциялар белән сабыллаштым хәзер һәм мин менә күңелем ялгыз калды. Шушы видеоларга карап, мин инде ничектер шатланып утырам, карап утырам. Менә бүген ничә видео камера төшерде. Мен бит инде аны юкаганнар төшертермим теге мин крутой, янда мин фәлән юк. Мин ул видео камераларны карыйм, үземнең концертларымны карыйм, сыкланам, шатланам шугалыкка. Шуңа күрә каршымда менә бик күп кеше шул тырнага да елады. Нәрсәсен ул бәхет әйтегезче дигән җырга да елады. Солдатлар җырына да еладылар, әнигә дә, тигә дә менә. Аларга карап битендә әлбәттә мин елмая утырмыйм. Алар белән бергә кичерәм шу авыруны. Менә шуңа күрә бүген концерт шундый эмоциядә булды. Күз алдыңа китер, менә Уфада ничә көн концерт куйганнан соң мин Казанга кайтып киттем. Кайтканда юлда бик авыр. Артта бер машина шәшәк, бүләкләр, балаларым, группам, без 6 машина кайтып китәбез айым. Шугалым айрыласы килми. Ул шугалым авыр ул, менә занып белмисез. Шуңа күрә шулай. Алда тагын шундый тулы заллар, шундый ук тамашачылар, мәхәббәте көтүе сине канатландырмыймы? Син шул үткән эмоциялар белән яшисең күбрәк, Фирдүс. Алда бит сине тагы шундый ук илһамландыра һәм көч бирә торган хисләр көтә. Алдагысын бит беркем белеп булмый. Темаевның концертына килү беркем дә гарантия бирмәй, иртәгә туламы, юкмы, булганына шөкер итәм. Бәлкем минем кеше килмәс, бәлкем ярты зал булыр. Әлбәттә, ул тулы булган залдан соң шундый залга килү, әлбәттә, теге ничек дип әйтим, күңел канаты әзрәк чәчәк, тик шушы үткәннәргә карап, мин Аллага шөкер, ниндидер җырларым һәм Темаев дигән сүз тарихка кирде дигән сүз белән яшим. Менә иҗатка килгәндә, иҗат кешесе бит нинди генә артистлар заллар барса да эмоциональ кеше. Без бит инде күңел белән яши торган кешеләр. Менә әгәр дә безнең күңел күбәләгә эшеп берсә эшәбез. Күңел күбәләгенең канатларын сынабыз. Менә безнең менә шушы менә иҗат кешесенең аның безнең бит инде без барыбыз да йолдыз, барыбызның да теге мактанасы да килә, күрсәтәсе дә килә, шатланасы да килә. Барып чыкмаса инде нәрсәдер, ниндидер бер чыгышта мәсәлән бер ялгыш кына нәрсәдер ялгышып алдың икән, кайфчы. Теге шушы бер мәсәлән нинди генә солянкамы, җырлаугамы берәндәй теге әзерлек барса, без бит күпме әзерләнәбез андаймы. Хәтта менә бер туган көнгә барып җырлап килсәк тә күпме әзерләнәбез, күпме үзебезнең иҗат мәхәббәтен бирәбез. Минем концертта 4 сәгать күпме минем анда күңелдән күпме мәхәббәт агылды бүген. Күпме аларның миңа күп алкышлар агылды. Менә шуңа күрә монда инде бу синең ялгызлык дигән сүзең әзрәк шул турыдарак бар. Темай! Без
җитте. Һәм инде миңа калса бүген монда бөтен кешегә дә нык 1000% рәхәт булды. Бүген кушандылар, бүген еладылар, бүген сөендер, шатландылар. Тямай, рәхмәт сиңа. Безнең шундый энерджайзерыбыз булганы өчен.